Сәлам. Син монда килгәнсең икән. Димәк, сиңа бераз тынычлык, ял кирәк. Мин бу ыгы-зыгылы көндә сиңа үз-үзеңә кайтып, тынычланырга ярдәм итәрмен. Уңайлы итеп утыр, күзләреңне йом. Йолкынлы медитацияне башлыйбыз. Башта берничә тапкыр тирән тын алыйк. Гәүдәңнән әкренләп киеренкелек китә. Кулларың, аякларың җиңеләеп кала. Җилкәләрең, муеның, аркаларың йомшара. Битеңнән дә киеренкелек китә. Маңгай, кашлар арасы, күзләрең, иреннәрең йомшак. Синең бар булмышың су кебек җиңел. Әйләнә-тирәдәге тавышлар сине сәламли. Кошлар сайравы, җил исүе, кайдадыр еракта кешеләр сөйләшүе. Барысы да сиңа яхшы мөгамәләдә. Бөтен борчулы, авыр уйларың әкренләп үз көчен югалта. Әле кайчан гына сине борчыган караңгы уйлар кечерәеп кала һәм әкрен генә эреп юкка чыга. Синең уйларыңа яктылык иңә башлый. Синең сулышың тирән һәм тыныч. Син җиһанның кадерле баласы. Синең һәр адымың, сүзең, күз карашың ярату тулы. Синең эчеңдә бу дөньяга һәм үзеңә карата чиксез зур ярату. Ул ярату синең һәр эшеңә уңыш һәм яктылык тартып китерә. Синең йөрәгең бу дөньяга һәм кешеләргә ачык. Син һәр көнеңне дөньяга карата зур кызыксыну, ихлас ярату белән үткәрәсең. Син җиһанның кадерле бер өлеше.
бар җиһан, кояш, җил, йомшак һава, кошлар сиңа яхшылык тели, сиңа соклана. Синең йөрәгеңдә рәхәт, җиңеллек. Бу халәтнең синең һәр сулышыңа үтеп керүен той. Хәзер мин 10-га кадәр санаячакмын һәм без әкренләп кенә бу урынга кире кайтачакбыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тагын аз гына шушы рәхәт халәттә калып тор. Бирегә килгән өчен үзеңә эчтән генә рәхмәт әйт. Бу дөньяны ачык, чиста күңел белән сәламлә. Медитация узагына якынлашты. Әкренләп, ашыкмый гына күзләреңне ач. Бу 10 минутны ялкын белән уздыруың өчен рәхмәт.